Ходай Тәгалә бит инде авырлыкларны күтәрелгәнчә бирә диләр. Мин шулай дип үземчә аңлайм инде. Яңгыз кешегә яшәүе авыр ул. Әмма бер яктан уже үзеңә генә ышанасың. Кемгәдер ышанып, каяндыр көтеп, ярдәм көтеп, кемнеңдер артына яшеренеп яшәмәйсең. Кешенең күбесенчә бәхете үзеннән тора. Ул бәхетне табу, ул бәхеткә ия булып яшәү. Мин үземә килгәндә Аскын районы, үзебезнең туган як Аскын районында туып, Үтәш авылында туып, күп балалы гаиләдә тудым. 6нчы бала булып, әти-әниебез безне яхшы тәрбия биреп, белем биреп, зур тормышка бастырдылар. Үсеп, җитеп, буй җиткәч инде белем алдым мин Бөрө педагогия институтында, чит телләр факультетында укып чыгып, Аскын үземнең туган районыма эшкә кайттым атлыгы бу вакытта. Яшь чак, бөтен нәрсә, бөтен дөнья синең алдыңда җәелеп ята. Яшисе килеп шундай Аскынның 2нче санлы мәктәбендә эш башладым, француз һәм немец телләре буенча. 2 ел анда эшләргә туры килде. Шуннан язмыш мине Упканкүл авылына алып барды. Анда тормыш иптәшем белән 16 ел яшәп, 3 бала дөньяга килде, 3 кызым. Гөлмирәм. Менә инде ул хәзер Башкорт дәүләт университетының 3нче курсын тәмамлады. География факультетында укып йөри. 2нче кызыбыз Гөлминаз, ул 11нче класска бара. Һәм Белкием, Назгөлем 9нчы класс укучысы булачак. Мин аларга атап язган шигырем да бар. 3 кызым бар минең бу дөньяда. Бар булмышым, тормышым, таянысым, юанысым, яшәү өчен максатым. Сез көннәрем һәм төннәрем, иртәләрем, кичләрем, дәрт бирүче авыр минутларда йөрәгемә сез көчем. Сез килсәгез дөньялар яктыра, кызларым, гөлкәйләрем, сез бар чакта гомер дәвам итә, тыныч үтә иртә кичләрем. Онтып кителгән бу шигырьне мин 10 ел элек язган идем. Кызларымның әтиләре укытучы иде. Без 16-17 ел яшәгәч, аерылышырга туры килде. Төрлесе әйтәләр бит инде, яхшы кеше булса ул үз семьясында яшәр, үз гаиләсе белән яшәр иде дип. Минең балаларыма әтиләрен аны беркем дә алмаштырмай. Алар да күнекте инде әтисез. Мин алар өчен әтиләр дә, әниләр дә. 2003 елда мин авылда укытучы булып 16 ел эшләгәннән соң уже Аскын авылына килдем. Анда төпләнеп, үзем кызларым белән өй алып, иске бер өй алып яшәй башладык. Үземә максат куйдым инде кызларымны үстереп, дөньяга бастырып, әле алдымда максат тора, аларга белем биреп барсына да яхшы профессиялар, үзләренә кирәк профессия сайласыннар дип теләйм инде. Әпейгә дә акчаң булмаган вакытлар булып китә дигән кебек инде. Әмма һәр бала үз ризыгы белән туа бу дөньяга. Шул вакытта менә я каяндыр ярдәм килеп керә, я берәй туганың килеп кереп сиңа ярдәм итеп менә шундый очраклар була. Төшенкелеккә биреп, эш юк, бу дөньяга нәрсәгә яшәргә дип менә хәзер дөньяда бит инде эшкечелек күп. Кайберәүләр үз-үзләренә кул салып, якты дөньядан киткән кешеләр бик күп. Менә шундыйлар булмасын иде ул. Бу дөньяда якты дөньяга бер генә тапкыр киләбез. Шундый матур дөньяда яшәйбез. Аллага шөкер, күптән хыялыбыз тормышка асты. 2011 елда безгә хөкүмәт ярдәм итте. Социальное развитие села дип атала инде ул программа. Шул программа буенча миңа субсидия бирделәр. Хөкүмәт тарафыннан, менә администрация үзебезнең район хакимияте тарафыннан зур ярдәм мин шундай күрдем. Шул ярдәм белән өй төзеп чыктык кызларыбыз белән. Олы апам Рәмидә, апамның малае Радиф, туганым ярдәмләште. Туганнар ничек кулларына килде шулай ярдәмләшеп.
шушы өйне төзеп кердек. Инде Аллага шөкер өйебез бар, шатланышып яшәргә алдагы көндә. Балаларыма да уже ничектер алар күреп торалар минең ничек тырышканны. Мин уйлыйм, һәр кешенең Аллаһ Тәгалә авырлыкларны бирә үзе күтәрелгәнсә. Мин шушы 2000 елда авыр шир кичерергә туры килде. Минең 35 яшь тулган көнне ул операцияны эшләргә туры килде. Алдан әйтәләр бит шундый ни бар, күп кеше үзенең туган көндә минең шундый ним бар иде инде. Курктым инде 35 яшь тулган көнне именно. Әйттем инде врачларга, мин куркам, үлеп куймам микән дип. Шунда бер медсестра әйтә: "Эй, куркма әле, яңадан тугырсың" дип. Онкология шире иде инде. Клиник үлем кичергәнмен. Ужмакка эләктем. Бугай дип уйлайм инде. Клиник үлем булгас, кеше үлеп терелә диләр бит инде. Мин үземне ужмакта дип хис иттем, ниндидер яктылык, шундай шул яктылыкка таба очам. Бүтән җир якты. Ул яктылык аны сөйләп кенә аңлатып булмай. Шуннан мине врачлар кирегә җиргә төшергәннәр инде, кайтарганнар. Мин рәхмәтлемен барысына да. Шул ширне җиңдем дип уйлайм инде мин. 12 ел узды. Кай вакыт барып тикшерелеп кайтам. Мин ул вакытта менә балаларым өчен яшәргә тырыштым. Главное, кешенең үзеннән күп нәрсә тора. Если мин ширлемен дип менеп ятып бүгеннән үләргә була. Ул шир бар кешендә диге әйтәләр бит инде. Бәлә агач башыннан йөрмәй, адәм башыннан йөри дип. Шуңа тик кенә шатлыкта гына, бәхеттә генә яшәгән кеше юк. Кеше ширләй. Шуңа төшенкелеккә бирелмәскә, нинди генә авыр вакытларда да Ходай Тәгаләгә ышанырга. Чөнки Ходай Тәгалә, мин менә Ходай Тәгаләгә ышанам үзем. Аскынга килгәс инде, мин башта балалар ЦДТ, Центр детского творчества дип аталайны, балалар иҗады үзәгендә эшләдем, методист булып, директор булып эшләп алдым. Анда да эшем шушындый төрле ниндидер чаралар үткәрергә уже район күләмендә шундый эшем иде. Шуннан күстем редакцияга, мине дәштеләр, зам редактора булып эшләдем район газетасының инде. Туган якта өйрәнү музеенда 2009 елдан башлап эшләйм, директор вазифасында. Миңа эшем охшай. Төрле кешеләр белән очрашырга тырышам, күп җирләргә йөрергә тырышам. Менә Екатеринбургка бардым, үзебезнең якташларны эзләп. Москвада әле менә булып кайттык, Сабантуйда. Күп кешеләр үләй, ул музейда эшләү, теге анда битеп иске әйберләр җыелган, анда нинди кызыгы бар инде дип. Теләп эшләсәң, анда документлар кызыклы, һәрбер кеше турында. Мин уйлыйм, менә һәр кеше нинди генә кеше булмасын ул. Язмышы китап язарлык. Теләгем бар иде күптән инде безнең нәселне җыеп, шул нәселнең кешеләрен өйрәнеп, алар турында аларны бергә җыеп, сөйләшеп, утырып, шулай алар турында күбрәк беләсе килә иде. Чөнки мин нәселемне элек-электән беләбез, күп укымышлы, зыялы кешеләр чыккан безнең нәселдән. Күпләре менә безнең карт-картыбыз, Хөснияр карты, Султанбиктә килеп мәдрәсә төзетеп, ул вакытта 2 катлы ул иске тазлар мәдрәсәсендә укып сыккан 7 ел. Мәдрәсә төзетеп, шулай бик күп муллалар булган. Шуңа алар турында өйрәнмәй, аларны белмәй торып менә әйтәләр бит инде, үзеңнең үткәнеңне белмәй торып, ул киләчәк юк дип. Шуңа мин балаларымны да шул эшкә җәлеп итәм, үземнең тирә-яктагы кешеләремне, туганнарымны менә 23 июньдә килеп, район мәдәният йортында зур бәйрәм итеп, без аны гамәли конференция итеп үткәрдек. Өфөдән кунаклар килде, район хакимиятеннән күп кешеләр катнашты. Бик барсы да шатланып, шулай туганнар күрешеп, даже менә күп 20-30 кешене бер кайчанда күрмәгән, аларны табып, интернет аша табып, хәзер шундый зур бәйрәм үткәрдек, Аллага шөкер. Ерактан килгән. Ерактан кайттылар, Екатеринбургтан, Оренбургтан, төрле яклардан, Бөгелмәдән, Белорецкидан, Бәләбәйдән. Безнең анда менә бер
агайыбыз бар. Ул уже 13 еллап инде шушы безнең нәселне каян килеп чыгышын өйрәнә. Ул бик зур ярдәм итте, Шәүкәт абый Низамутдинов. Кайберләре сорайлар инде, менә нәрсәгә кирәк ул, нәрсәгә кирәк, менә миңа бер нәмәгә дә кирәкмәй дип шундай әйтүчеләр бар. Әллә мин уже менә шу шәҗәрәне уздырдым, уже икенче көнне Үтәштә без уздырдык, минең туган авылым Үтәштә. Миңа кирәк менә. Күп тапкырлар елына Уфага барырга туры килә. Укырга бер-ике тапкыр елына барып кайтам инде музей эше буенча. Аннан актив ямагать эше белән мин эшләргә яратам. Сайлауларда катнашам, барлык сайлауларда да халык исәбен алуда бик актив катнашкан өчен медаль белән быел бүләкләделәр. Район хатын-кызлар советында актив эш алып барабыз. Башымда ниндидер уй булмаса, ниндидер берәй инде чара үткәрергә булмаса, мин уже тыныч яшәй алмыйм. Нәрсәдер миңа шулай ярдәм итә ул яшәргә. Әйтүселәр бар инде, менә гел син елмаеп, көлеп йөрисең, синең бернидә уең да юктыр инде. Кем уйласын инде синең теге начар өйдә яшәй дип, ул вакытта өйбез иске өйдә яшәй идек инде. Нуждаться итеп, теге 3 баланы авыр карайсыңдыр дип уйлау, шулай дип әйтүселәр бар иде. Ничек инде гел елмаеп кына, көлеп кенә йөреп буламыни? Елап кына йөреп кемгә файда? Шунысын уйлайсың да, ул балалар әйтеп торам бит, минең 3 кызым бар, алар миңа карап торалар. Алар бар ышаныслары мин бу дөньяда. Алар минең елап утырганымны күрсәм, аларга уже кыен буласак. Шуңа мин аларга күз яшымны күрсәтмәскә тырышам. Минең Аллага шөкер, күптән елаганым юк. Мин әлеге вакытта да, менә шушы яшемдә дә яңа профессия үзләштерергә әзермен кебек. Кызык миңа ул, кая барсам да эшләргә тырышам, теге бөтен көсеңне салып эшләгәс, эшең дә уңай бара. Килгәнсең икән бу дөньяга, ниндидер синнән соң эз калырга тиеш, якты эз калырга тиеш. Начарлык уйлап утырырга вакытым да юк, уем да юк.